Ну, такой контент, наверное, везде полюбится, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Тагында Башкортстан, Татарстан, мына карагыз нинди отлар, мында моллар, нинди матурлык, карагыз мына. Мында үзләре генә пасутся, мында су килеп эчәләр, үзләре. Хуҗасы юк, көтүче юк. Мына шулай. Мына монда каштанлар үсеп ята. Матур гына итеп, свежий воздух. Шундый мал йөргән исләр килә, менә шулай тәмне, шундый беләсезме, 25 градус эсселек, рәхәтләнеп, тишина, тавышлар менә монда гудит итә, менә пчелалар тавышлары килә, бөтен җирдә бал кортлары рәхәтләнеп, менә шулай. Менә шундый контент инде, короче говоря. Но самое главное, безгә кирәк независимость Башкортостана һәм Татарстаны. Вот шунда, менә бездә шулай рәхәтләнеп яшәрбез, менә шулай бездә